Павелдың Коринфтагы имандаштарга язган беренче хаты. 8-нче бүлек. Ялган илаһтарга курбан ителгән иткә килгәндә, был турала бөтенебезнең дә белемебез бар тиһегез. Был ысынлап та шулай. Әмма белем кешене һавалы итә, ә мөхәббәт ныгыта. Берәйһе нимәнелер беләм дип уйлый икән, ул тиешле кимәлдә берни дә белмәй әле. Алланы яратучы иһә Алла тарафынан таныла. Шулай итеп, ялган илаһтарга курбан ителгән ит менән туклануга килгәндә, без шуны беләбез. Дөньяла ялган илаһтар бер әһәмияткә лә ия түгел, һәм бердән-бер Алланан башка берниндәй илаһ та юк. Ердә яки күктә илаһ дип аталгандар булган хәлдә лә, ундай илаһтар да, хужалар да ысынлап күп. Аллабыз берәү генә, безнең атабыз. Бөтен нәмә унан, ул безнең яшәешебезнең максаты. Раббыбыз да берәү, Гайса Мәсих. Бөтен нәмә уның аша булдырылды, һәм без уның аша яшәйбез. Кайһы берәүләр әле һаман ялган илаһтар тураһындагы элекке караштардан баш тартмай. Ялган илаһтарга килтерелгән курбан итен ашап, улар шуның менән илаһтарны таныйбыз дип уйлай. Шуның менән көсһез вождандары бысрана. Ризык безне Аллага якын айтмай. Ашау менән бер нәмәгә лә өлгәшмәйбез. Ашамау менән дә бер нәмә лә югалтмайбыз. Әмма хак булыгыз. Һезнең азат булуыгыз бер нисек тә көсһезләр өчен абынырга сәбәп булмаһын. Әгәр берәйһе һинең акылы булган кешенең ялган илаһ йортында ашап ултыруыңды күреп калһа, вожданы көсһез булганлыктан ялган илаһтарга курбан ителгән итте ашарга ярай дип кызыкмасмы? Ул сакта һинең белемең вожданы көсһез булган имандашыңды һәлак итер. Мәсих уның өчен дә үлде бит. Һез имандаштарыгызга карата ошо рәвешле гөнаһ кылуыгыз һәм уларның көсһез вожданын яралавыгыз менән Мәсихкә карата гөнаһ кылаһыгыз. Бына шуга күрә мин ашаган ризык имандашымды гөнаһка төшерүгә сәбәпсе булһа, уны гөнаһка этәрмәс өчен гомерем буена ит ашамам.